Октябрь ayının соңгы көне галәм буйлап атлый дуслар. Тапшыруыбызның беренче сәламе Самара шәһәренә аша. Бүген үзенең 45 яшьлек матур юбилейлы туган көнен Вольск шәһәрендә туып үскән мөхтәрәм милләттәшебез Сулейманова Мәрьям Хамзиевна каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны зур ширкли авылыннан кайнанасы Сулейманова Асия Рызван кызы һәм килене Рәмзия, кызлары Гөлнур һәм Динә котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. 26 ел элек безнең гаиләбезгә милаем кыз булып киленебез төште. Улыбыз Алина бәхетле итеп, бүген дә алар бик матур гомер кичерәләр. Кадерле безнең, сине ихластан котлыйбыз. Улым Али белән алар 26 ел бергә бик тату яшиләр. Шушы мәхәббәттә алар 4 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Кызлары Әлфия белән Нурсина инде олы тормышка чыгып, кыш оясыннан очып киткәндәй булдылар. Уллары Өмәр белән кече кызлары әлегә үз яннарында. Өстәвенә алар әби-бабай булырга да өлгерделәр. Оныклары Саид белән Рамазан аларның иң кадерле байлыклары. Мәрьямым бик тыйнак, бик сабыр. Үз гаиләсендә чын хуҗабикә. Учакны саклый ала торган тугрылыклы хатын да, җылы күңелле әни дә ул. Безгә карата да ул бик мәрхәмәтле. Мин хастаханәдә яткан чакта бер зарын чыгармыйча яратып, хөрмәт итеп тәрбия кылды. Гомере буе килгән сайын бар эшемне эшләргә ашыга. Көн сайын шалтыратып хәл белә. Бер кайчан күңел рәнҗетерлек, әрнетерлек сүзләр әйтми. Раббым, сиңа карата да бала оныкларың хөрмәт, мәрхәмәт күрсәтсен. Бүгенге юбилееңда теләгебез бер. Кадерле тормыш иптәшең белән бергә парлы канат кагып, бриллиант туйларыгызга кадәр барып җитсәгез иде. Алланың рәхмәте белән 2 дөнья әҗер савапларына үзеңнең матур хылкың аша иреш. Килен диеп сиңа караган юк. Үз кызым дип кабул итәмен. Юбилеең хөрмәтенә бүген изге теләкләрем бирәмен. Күңелеңдә синең ай яктыра, йөрәгең дә тулы наз белән. Шуңа дадыр яраттык без сине, тигез килеш улым Али белән. Бу бер көнлек кенә дөньяларда тату килеш бергә яшиек. Күңелләрне рәнҗетерлек сүзләр бер-беребезгә зинһар әйтмиек. 45 әле зур яшь түгел, башы гына гомернең, ләкин бик котлыйсым килә туган көнен килнемнең. Хезмәтен белеп башкара, бар җирендә җиткерә, аның эшеннән бер кеше зарланмаслык иттерә. Тормышның тик башы гына, яшисе алда әле. Гомерләрнең куанышып, алыга барырлык мәле. Хөрмәтле Мәрьям Хамзиевна, юбилей тантанагыз мубарак булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Tırmış